إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне бар иткән, халык иткән Аллаһ Раббыбызга барча мактауларыбыз, улуглауларыбыз, хәмд сәнәләребез булсын. Шаһадат китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадат кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шаһадат китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына үзенең салават шәрифләрен насип итсә иде. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә кемне дә булса гаделлеге белән туры юлдан яздырса, аны беркем дә инде туры юлга күндерә алмас. Кемне дә булса рәхмәте белән хак юлга чыгарса, аны беркем дә адаштыра алмас. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тақвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында әйтә: "Эй кешеләр, сезләрне яраткан, халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз. Шул Аллаһның ачуыннан, шул лаек туганлык җепләрен өзүдән куркыгыз. Дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр. Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз кешелеккә йөкләгән иң зур фарызларының берсе ул әти-әнинең балаларына күркәм тәрбия булып тора. Иманы, дине хак юлда булуы, гөнаһлардан, бузыклыклардан арынып имин булуы фарыз булып тора. Һәм бу безгә, кешеләргә Аллаһның биргән васыяте булып тора. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтә, Ниса сүрәсендә 11-нче аятта: "Юсикумуллаху фи ауладикум." Аллаһ сезгә балаларыгызны васыят итәдер ди. Ягъни нәрсә дигән сүз ул васыят? Ничек иттереп Аллаһ васыят бирә ала? Ягъни аларга тәрбия бирергә, иманлы рәвештә үстерергә һәм балалар арасында гадел булырга куша. Чөнки балалар безнең әти-әниләрнең муеннарында зур әманәт булып торалар. Һәм шул әманәт өчен без Аллаһ каршында җавап тотачакбыз. Һәм инде Аллаһ Раббыбыз гадел, аның хикмәте киң. Әти-әнигә карата ничек иттереп итәгатьле булырга, аларның хакларын ничек иттереп без үтәргә тиеш булсак, нәкъ шулай Аллаһ Раббыбыз әти-әнинең өстенә дә балаларга карата ничек булырга кирәклеге, ничек күркәм рәвештә, саулыклы, сәламәтлекле рәвештә үстерүе булсынмы, карау булсынмы, гүзәл тәрбия бирү булсынмы, булар һәрберсе зур җаваплылык һәм һәммәсе дә Аллаһның биргән әманәтедер һәм үтәлергә тиешле булган әмер булып тора. Абдуллаһ ибн Умар ибн Хаттаб, Аллаһ аннан һәм аның әтисеннән риза булсын, былай дип әйтте: "Балаңны әдәпкә өйрәт, чөнки син кыямәт көнендә нинди тәрбия биргәнең өчен, нинди гыйлем өйрәткәнең өчен соралырсың" ди. Улың сиңа ничек итеп буйсынганы һәм сине ничек итеп кадерләгәне өчен соралыр дип әйтә.
Һәм шулай ук Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хадисендә әйтә: "Куллукум ра'ин ва куллукум мас'улу ан ра'iyyatihi" дип әйтә. Сезнең һәрберегез көтүче, һәрберегез дә көтүегез өчен җавап бирерсез дип әйтә. Һәм шуңа күрә әти-әнинең бөтен омтылышы баласына иман сеңдерү, баласын гөнаһлардан саклау, хак юлны өйрәтү, Аллаһның барлыгын, Аллаһның берлеген өйрәтү булып тора. Һәм аның ахыргы урыны да, үзе дә, баласы да җәннәт бакчаларында булырга, тырышлыгы булырга тиеш. Аллаһ Раббыбыз безнең һәрберебезгә мөрәҗәгать итеп Коръәндә әйтә, Тәхрим сүрәсенең 6-нчы аятында әйтә: "يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة". Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Үзегезне һәм гаиләләрегезне уттан саклагыз" ди. Һәм ул утта ягулык булып, кешеләр булып торырлар дип әйтә. Һәм ул утта сакчылар булып зур һәм дәһшәтле фәрештәләр торырлар. Аллаһның әмерләренә каршы чыкмыйча, нәрсә кушылса, шуны үтәрләр дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, һәрберебез дә үзебезне, гаиләләребезне, балаларыбызны, хатыннарыбызны җәһәннәм утыннан сакларга тиешбез. Аллаһка буйсыну һәм изге гамәлләр эшләү белән җәһәннәмдән сакланабыз. Һәм монда безнең инде әйткәнемчә, гаилә исеме астына кешенең баласы керә, кешенең хатыны керә, аның туганнары керә, һәм һәммәсе дә югары әдәп әхлакка ия булып, Аллаһ Раббыбызның иманы белән шушы җәһәннәм утыннан сак булырга, сакланырга тиешле. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, балага карата безнең төп вазифаларыбызның берсе, төп максатларыбызның берсе баланы намазга өйрәтү. Аны намазлы итеп үстерү. Аллаһ Раббыбыз Таха сүрәсендә әйтә: "Ваъмур әһләкә бис-салати вастабир алейха". Гаиләңә намаз укырга әмер ит дип әйтә. Һәм үзең дә шушы эштә сабырлы бул ди. Һәм сабырлы рәвештә намазыңны башкар дип әйтә. Ягъни кушу гына җитми, мөхтәрәм җәмәгать, әйтү генә җитми, әле алар белән бергә үзең дә басып, үзең дә намазда күркәм үрнәк булырга тиешсең. Һәм шуңа күрә үзеңне дә мәҗбүрилә күркәм рәвештә намаз укырга, һәм шулай ук гаиләңне, балаларыңны да. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям хадисләрендә намазга зур әһәмиятен бирде. Һәм әйтә: "Балаларыгызга, аларга 7 яшь булганда намаз укырга кушыгыз" ди. Ә инде алар 10 яшькә җитеп тә тыңламасалар, кул белән тәрбияләгез дип әйтә. Һәм алар 10 яшькә җиткәч, ятакларын, йоклый торган караватларын аерыгыз дип әйтә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә намаз мәсьәләсендә 7 яшьтә ничек әмер итеп була? Ягъни һәр вакыт: "Улым, әйдә намаз укыйбыз. Кызым, әйдә намаз укыйбыз" дип, һәр вакыт исенә төшереп торырга кирәк. Һәм галимнәр әйтүенчә, ул вакытта ди мәҗбүриләмә дип әйтә. Шакыр гына ди. Аңлат, шакыр дип әйтә. 7 яшьтән алып, намаз турында әйтеп, өйрәтеп, аны шакыр намазга. Әмма ләкин мәҗбүриләмә. Ләкин ул бала 10 яшькә җитеп тә инде намазга күңеле сеңмәсә, ул вакытта инде балаңны мәҗбүриләргә дә тиешсең дип әйтәләр галимнәр. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә кызганыч, ләкин бүгенгесе көндә күп кенә кеше зур игътибарны баланың тышкы кыяфәтенә бирә. Матурштан булсын, матур күлмәк булсын, матур куртка булсын, матур аяк киеме булсын, шапкасы да яңаша булсын, заманча булсын, әймә. Әмма ләкин җәмәгать, күп кенә кеше баланың ичке дөньясы турында оныта. Баласы нәрсә ашаганы өчен кайгыра, тәмле ашады микән, тамагы туйды микән дип кайгыра. Әмма ләкин намазлы булды микән, ул зикрләрен әйтә микән, һәм инде үзен гомумән ислам рухында сизә микән дип кайгыручылар бик тә әз, мөхтәрәм җәмәгать. Менә без кибеткә барганда, кайсы бер вакытларда пятерочкалар булсынмы, магнитлар булсынмы, матур алмалар ята. Әймә, ләкин әгәр дә ул алманы алып кайтып киссәң, эше шергән була кайсы бер вакытта. Тышы матур, тышы кызыл, тышы шундый рәхәт, әймә, сатып ал мине дип кычкырып тора. Әмма ләкин әгәр дә аны ярып салсаң, эшендә ширк була җәмәгать.
Искелек күренә. Һәм шуңа күрә менә без җәмәгать ничек иттереп бу алманы ашарга теләмибез, моннан күңелебез ширкана, нәкъ шулай балаларыбызны да ул алма халәтенә калдырырга тиеш түгелбез. Тыштан матур киенгән, тамагы тук, бөтен җире бөтен, спортка бара, тегендә бара, монда бара. Әмма ләкин дин мәсьәләсенә кайтсаң, әле ул алифтан таякны айыра белми, ни Коръән укый белми, ни намаздагы аятларны белми, намаздагы дуаларны белми, тәхиятләрне белми. Менә бу җәмәгать һәммәбез өстебездә булып тора торган зур бер җаваплылык. Һәм галимнәребезнең берсе Тухфатул Мавдуд китабында балалар тәрбиясе турында мондый сүзләр әйтә. Һәм ушбу галим әйтте: дөньяда ничәмә кеше бар, үзенең җиңелчә каравы, тәрбия бирмәве сәбәпле, гөнаһларга шумдыру сәбәпле балалары аны бу дөньяда да һәм ахирәттә дә бәхетсез кылдылар ди. Андый кешеләр балаларын яхшы итеп үстердем дип уйлыйлар, ләкин алар чынлыкта балаларын кимсеттеләр генә. Балаларына мәрхәмәтле булдым дип уйлыйлар, ләкин чынлыкта балаларына зулымлык кына күрсәттеләр ди. Шуңа күрә андыйларга балалары үскәч файда китермиләр. Балаларын бу дөнья һәм ахирәт файдаларыннан мәхрүм итәләр. Әгәр бузык балаларга карасаң, күпчелегендә сәбәбен әтиләрендә күрерсең дип әйтә. Күпчелек сәбәбе җәмәгать, хәтта менә бүгенге көндә шулык җинаятьчеләр булсынмы, шулык бузык кешеләр булсынмы, безнең кебек зур, үскән, 40-50 яшьләргә җиткән кешеләр мәсәлән, шушындай куркыныч эшләр эшлиләр, җинаятьләр эшлиләр, ләкин аның җәмәгать күп кенә вакытларда төп сәбәбе кечкенә вакытта тәрбия бирмәгәннәр. Кечкенә вакытта иманнан мәхрүм иткәннәр, кечкенә вакытта әти-әнинең назыннан мәхрүм иткәннәр. Һәм шуңа күрә алар бөтен дөньяга ачулы килеш үсәләр. Һәм Аллаһ Раббыбыз безне бу эшләрдән сакласын һәм балаларыбызны җәмәгать бу дөньяда да һәм ахирәттә дә безгә бәхет китерүчләрдән кылсын. Һәм Коръәндә Аллаһ Раббыбыз пәйгамбәрләр кыйссаларын китергәндә Пәйгамбәрләрнең дә балалары өчен һәм гаиләләре өчен нык кайгырганнарын күрербез. Балаларына дуа кылу булсынмы, аларның иманлы булуларын теләү булсынмы, аларның намазда, изгелек кылуда нык торуларын теләп сораган дуалары бик күп искә алына. Һәм мисал өчен Ибраһим алейһиссалам Коръәндә Ибраһим сүрәсенең 40-нчы аятында аның ушбу дугасы килә: Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba fa innaka sami'ud du'a. Ey Rabbim, мине һәм минем нәселемне намаз укучылар рәтенә кертсәң иде. Ей Раббыбыз, дугамны кабул итсәң иде дигән ялварган дугасы мөхтәрәм җәмәгать. Шулай ук күп кенә Аллаһ Раббыбызның изге куллары ушбу дуганы кыла торган булганнар. Һәм бу Фуркан сүрәсенең 74-нче аятында килә: ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ey Rabbimiz, bizning xotinlarыбызда да, bizning балларыбызда күңел тынычлыгы бирсәң иде, һәм безне тәкъвалы кешеләргә үрнәк итеп кылсаң иде дигән дуга мөхтәрәм җәмәгать. Өченчесе, Якуб алейһиссалам үлем хәлендә ятканда ул балаларын чакырып үгетли һәм насихатлар бирә. Бакара сүрәсендә аның дугасы килә: Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Ey siz Banu İsrail kavmi, Yaqubka үлем килгәндә, аның янында сез бар идегезме? Ул бит үлем хәлендә улларына булай дип әйтте: Миннән соң мин китеп баргач кемгә табынырсыз ди. Һәм аның уллары әйттеләр: Без синең һәм синең улларың Ибраһим, синең аталарың Ибраһим, Исмаил һәм Исхак Раббыларына табынырбыз. Бердән бер иләһкә табынырбыз һәм аңа гына буйсынырбыз дип әйттеләр. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, менә ушбу Якуб алейһиссаламның дугасы
ул һәрберебез өчен гыйбрәт. Чөнки вафат булганда, үлгәндә дә аның бөтен тырышканы, аның бөтен борчылганы, эй балалар, иманлы булырсызмы? Аллаһка табынырсызмы? Аллаһны илаһ итеп кылырсызмы? Дигән борчылуы булган мөхтәрәм җәмәгать. Ә без әлегә бүген исән, без әлегә бүген тере, әле үлем ятагында беребез дә ятмый. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, хәзердән үк ушбу сорауга балаларыбызны әзерләргә тиешбез. Шулай ук Нух пәйгамбәр Худ сүрәсендә 42-нче аятында аның сүзләре килә. Ул үзенең улына мөрәҗәгать итеп әйтә: "Я bunayyarkam ma'ana wa la takum minal kafirin." Эй улым, безнең белән көймәгә утырсаң иде, һәм имансыз кафирләрдән булма, дип ул улына мөрәҗәгать итте. Безнең белән көймәгә утырды, һәм имансыз кафирләрдән булма, дип улын үгетләде. Әмма ләкин без җәмәгать аның кыссасын беләбез, шулай бит. Аллаһ Раббыбыз инде аны иманнан мәхрүм итте, һәм улы җавап биреп, мин ди тауларга менеп качырмын ди, мин үзем котылырмын дигәч, әтисе Нух әйтте, Аллаһның газабы хак булган көнне, рас булган көнне беркем дә аның газабыннан котыла алмас дип, һәм ахыр чиктә аның улы имансыз хәлдә вафат була. Әйе, һәм мөхтәрәм җәмәгать, менә бу пәйгамбәрләр, менә булар безнең өчен иң үрнәк кешеләр, һәм алар үзләренең балаларына иң тырышканнары, иң борчылганнары иман икәнлеген без күрәбез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм Аллаһ Раббыбыз безгә пәйгамбәрләр юлы белән барырга куша. Коръәндә әйтә: "Улаика аллазина хадаллаһ фабихудаху муqtadih." Аллаһ әйтә, Аллаһ аларны туры юл белән алып бара. Шуңа күрә син дә аларның юллары белән бар дип Аллаһ Раббыбыз пәйгамбәребезгә әмер итә. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз һәммәбезгә дә пәйгамбәрләр юлыннан барырга насип итсен. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, әле изге баланың бәрәкәте ул ахирәткә генә түгел, ул бу дөньяда да безгә кире кайта. Ягъни ахирәттә Аллаһ Раббыбыз каршында изге бала өчен инде җаваплылыкка тартылмабыз. Ягъни газап булмас иншааллаһ, әҗр савап булыр. Әмма ләкин изге баланың файдасы әле бу дөньяда да безгә килә. Чөнки изге бала ул сине үле килештә калдырмаячак дугасыннан. Ул сине тере вакытта да дөньяңны бетермәс, карап торыр. Һәм инде ашатуынмы, башкаларын булсымы мәсәлән әйме, чөнки изге бала белән мөхтәрәм җәмәгать пенсиясе дә кирәкмәс иншааллаһ. Һәм шуңа күрә изге балалар булырга, изге балаларыбыз булсын дип җәмәгать без тырышырга тиешбез. Һәм кешеләр арасында да игътибар итегез. Кешеләр төрлесе була. Төрле кешеләр, кемдер мәсәлән характеры мондый, кемдер кызу канлы, өченчесе саранрак булырга мөмкин, дүртенчесе әллә нәрсә. Ләкин җәмәгать ул кешегә карап, аның әти-әнисен ничек кадерләвен күрсәк, ул безнең өчен төп ни булырга тиеш, төп фактор булырга тиеш. Бу кеше әти-әнисен кадерләде, хөрмәтләде, соңгы минутларына хәтле кул өстендә күтәреп йөртте. Һәм шуңа күрә яхшы кешенең билгесенә иң зур дәлил, иң зур күрсәткеч әти-әнисенең ничек бу дөньядан озатканнарын күреп без җәмәгать хозурланырга тиешбез һәм гыйбрәтләнергә тиешбез. Һәм инде Аллаһ Раббыбыз һәммәбезгә дә йомшаклык насип итсен. Аллаһ Раббыбыз һәммәбезгә дә балаларыбызга карата булган җаваплылыкны үтәргә насип әйләсен һәм һәммәбезгә дә тақвалы булып, Аллаһ Раббыбызга ихласлы булып, Аллаһ Раббыбызның рәхмәтенә өметләник һәм балаларыбызга да бәрәкәт булсын дип дуа кылыйк. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.